Ай, міне қазақ халқына мұражағат етіп видео түсіріп барам. Хатта анда бір қазақ қардашыбыз жазған. Мен яздым, міне шул мигрантлар хақында аларына күзетіп тұрам, ішлерін, тұрмышын. Бүгін шул многофункциональный центр деген шунда хатта регистрацияға қарадым, барып шунда түрлі иллерден келген кішілеріне нешек анда қабыл етелер, шуны нәрсе. Шуны енді бір өзіншәліклерін хақында мәғлумат алғаш, енді тұтындым видео ясарға. Қазақ халқына міне біраз мұражағат етіп тіләселер, келселер, мәселен, міне қайсы илде нендей канунлар, мүмкінлік нешек ашыла, хатта анда Таджикистанда қатлауырақ екен, келеді 3 ай ішлейді, мәселен, мұнда ол. Шунасы қайтып кетірге тиіш, мәжбүри. Шунда қайтып ол, мәселен, тағы 3 ай шунда ешірге тиіш. Аннан шуннан соң тек анарға рұқсат берілі, кері мұнда келерге деп. Шундай шартлар, шундай канун Таджикистанда деп сөйледім. Түркменистанда алай түгел екен деп. Аны бет жентікләп жиясың шундай мәғлуматыны сеңа турдан тур алар бермейлер. Оңайсызланып тұралар, қорқып тұралар шул ішлеген кішілер. Мәселен, енді жетекшілерін алсақ, жетекшілер енді анда қорқып тұралар. Уақытлары жоқ емеш. Әр қайсы жауаплылықтан шекленіп, қорқып, тітреніп, интервью беруге қорқып тұралар қазіргі уақытта. Әйе, бұлар нәрсе меңе. Әйе, шуа көре мен Түркменистанда бұла түгі Таджикстанда қырысланған болса шартлары қонақ ішшілерге, мәселен Түркменистанда алай түгіл деп алар мен аңлаттылар. Анда барада 3 ай шулық 1-2 күн туғанларында шәйшеді, бұрылып қайтарға мүмкінлігі бар. Шуны енді айттым мен аларға. Сізді міне мәселен шығасыз юлға, қазақ қардашларымыз мәселен бауырларымыз де Татарстанға. Шунда енді рәнжішілері болмасын деп, аларға біраз мен айтам, мен риза аңлатып берерге. Мұнда нендей шартлар? Хатта. Анын шул шартларыны мен аңлатып беререйм, әгерді халық қызықсынса. Ол бейт, мен барам, мәселен, жетекшілеріні бұршим, тәләп етем, міне мен фәлән журналист, меңе аңлатып берігіз деп, мәселен, көрдіңіз мені неше қызық бізде юлда. Аңлатып берігіз деп, міне мұнда нәрсе болған. Бізде ойыншық нәйтәлер е, дию башыда жетмесе де грипәни. Жоқ, тұрмай ол. Манда машина ермәсін деп ясағанлар. Благими намерениями вымощены дорогу воды. Мәселен, предупрежден, вооружен, информирован, вооружен деп айтқан болалар. Шуна көре мен аны енді юлға шығу алдынан кімдір енді мәжбүри келе, чүнки бірді яқшы өз елінде тұрып, артық байлық іздеп келмейлер, қайсы уақытта иллерден келелер. Мен айттым, біздің тіллеріміз яқынырақ, біраз ғұрып ғадаттарымыз да яқынырақ. Мәселен, ол Таджикистаннан келе, бір надан кіші, ол татарша білмей, орысша білмей, мәселен, мұнда келе, нешек орнашырға, нешек сөйлешірге білмей. Қазақстаннан келген адам, мәселен, ол енді тіліні біліп тұра, алар анда орыс тілі күшлі, міне
кемгә ошамый, миңа да бераз инде казак теле дә кешеләргә булырга тиеш, казак теле беренче урында булырга тиеш анда, минем фикерем буенча. Барсаң анда казаклар хатта бигрәк тә менә мәсәлән мин инде Рәсәй күләмендә интервьюлар алдым, алар кызганычка каршы урыс телендә миңа җавап биреп тордылар. Мин казакча сорасам, алар миңа урысча. Инде икенчедән Казакстанда да менә анда миңа әйттеләр инде яшьләр ди казакча беләләр ди. Өлкән яшьтәге, өлкәнрәк кешеләр ди, алар ди урысча гына сөйләшәләр ди. Шундый күренешләр ди анда. Шул китеп барам анда. Менә асфальтны яңартып яталар анда. Инде Үзбекстаннан килгәннәр эшләп яталар. Мин әйтәм, мин менә YouTube'да үзбәкләр бар анда. Алар мин татарчаларга бездә элемтәләр яңарып бара. Безнең Татарстан җитәкчесе барып кайтты шунда Үзбекстанга хатта. Үзбекстанга хатта барып кайтты шунда ни килешүләргә кул куеп бер өлкәсенә шунда шуны инде мин күз алдында тотып үзбәкләргә ни аларга турдан туры менә Татарстан хакында сөйләдем. Элек безнең туганнарыбыз күп кеше бик Үзбекстанга киттеләр шунда. Монда авырлык кичереп, монда шунда күчтеләр. Сталин чорында репрессиялардан качып. Чөнки аларның аталарын бигрәк тә аналарын кулга алдылар. Шундый хәлне сөйләдем. Шул хәлләр аркасында шул инде шул бәйләнештә, шундый сәбәп бәйләнештә алар Үзбекстанга китте. Шуларга мин видеолар тапшырып, шул темаларга Үзбекстаннан бик күп халык караганда, шунага мин инде буларны күргәч әйттем шул хакында. Тагын нәрсә әйтәсе килә, бик шатлы ул, менә киләсең, алар аңлап тора сине. Ул бит татар халкында әйтәләр, әйтем бар, кунакка ипи тузың булмаса да, сыйың булмаса да, ичмасам ашык йөзең булсын диләр, мәсәлән. Шуңа күрә ул хәзер безнең масса күләм нәрсә информация дип әйтәләр. Шул һәммә шул тигенидә матбугаттамы, радио эшли, хәзер эшләми, радио юнәп, телевидение, менә шул мигрантларны яман яктан күрсәтеп, менә яхшы яктан тырышып эшләгән кешеләрне күрсәтмиләр. Фәлән җумһурияттә, фәлән шәһәрдә менә шушындый авыр эштә эшлиләр, көн буена эсседә. Менә без менә татарлар монда ял итеп елгага барып су кырып йөрибез. Алар шундый эссе көндә, көн буена асфальт җәеп шулай эшләп йөриләр. Безнең шәһәребезне матурлап, шулай гүзәл итеп эшләп яталар дип, аны мин шундый видеорепортажлар кызганычка каршы бик күрмәдем. Шуны әйтәсе килә. Ул минем әйтүем буенча, мәсәлән, сүзләрем буенча, мин ачык йөз белән карыйм кунакларга, бигрәк тә төрки халыкларга, мусулман халыкларга инде, аерым бик яхшы тырышам төрки халыкларга. Бүтән халыкларны белмим, чөнки мин үз телемдә сөйләшәсем килә. Мин татарча әйтәм, алар мине аңлыйлар, шуңа күрә мин бик шатланам. Мәсәлән, уртак тел таптык дип. Элек бабаларыбызда менә әйтем бар, ничә элек безнең бабаларыбыздан килгән татарга талмач кирәкми ди. Шуңа күрә хәзер менә мин шуны сынап карыйм, тикшереп карыйм. Безнең ата-бабалар әйтеме хакмы, юкмы дип шул киләм. Я Үзбекстаннан килгәннәр эшләп яталар. Килеп татарча сөйләшәм, аңлыйлар. Я Төркменистаннан килгәннәр сөйләшәм. Хатта мен инде казакларны күргәч, ашханада хатта бераз казакча да сөйләштем, әмма татарча сөйләшсә дә аңлар иде шуңа күрә. Шуны әйтәсе килә. Мин иң беренче үзебезнең төрки халыклар белән кызыксынам.
Ул гадәттәгечә инде аңладыгыз, безнең якын телләр булгач, миңа ул үземә якын сөйләшергә дә, күңелләшеп сөйләшергә. Менә шул тамамлыйсым килә, шуны инде шул узып барганда, анда шул теге видеода мин алар белән бераз әңгәмәләштем, әмма минем видео бетеп калды. Анда эшләре яңадан яңартып килгәннәр, шунда җитәкчеләре, ансы инде әрмән кешесе булды. Мин ан белән күп сөйләшеп тормадым. Үзбәкләр белән күбрәк сөйләштем. Шулар хакында мәйтәм, мөмкинлек булса, мәйтәм тагы килеп, сез хакында видео ясармын дидем. Насып булса. Шуның белән тамам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.